Казанның төрле мәчетләрендә бу көннәрдә үткән Миграҗ кичәсе уңаеннан чаралар узды. Апанай мәчетендә дә бу мөһим кичәне зурлап үткәрделәр. Иң истәлекле мизгел булып татар мәгърифәтчесе, тел галиме, язучы, тарихчы Каюм Насрыйның китап әт-тәрбия хезмәтен тәкъдим итү булды. Апанай мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Намаз мөэминнең мигражы дип әйтелгән бер хәдистә Апанай мәчетендә үткәрелгән Миграж кичәсе дә ястү намазыннан башланды. 5 вакыт намаз уку шушы кичәдә фарыз кылынган. Элеклектән безнең халкыбыз бу кичәгә игътибар биргән. Элеклектән бабаларыбыз Миграж кичәләрен үткәргән, һәм шушы кичәләрдә алар мөнәҗәтләр укыганнар, салаватлар әйткәннәр, вагызлар сөйләгәннәр. Бу кичә аркасында без берләшәбез, белемнәребезне арттырабыз, рухи яктан үсәбез. Кичә барышында шәкертләргә шәһадәтнамәләр дә тапшырылды. Мәчет каршында дини белемнәр алу курслары эшли. Милләткә, дингә хезмәттәргә насыйп эйләсен. Мәхәллә халкын Миграж кичәсе белән кутлаган Равил хәзрәт Зөфәров аның дәвамлы булуын теләде. Сөенеп туя алмыйбыз, Аллага шөкер, шундый иркен, хөррият заманында яшибез, Аллага шөкер. Шундый матур итеп иманыбызны ныгыта торган хәер сәгадәт кичәләр. Шундый безләр өчен бәйрәм бу. Миграж кичәсенең асылын аңлаткан вәгазьләрдән тыш бәйетләр, мөнәҗәтләр дә әйтелде. Шунысы да игътибарга лаек, мәчетнең даими Апанай апалары дип исемләнгән фольклор төркеме дә бар. Ла илаһа илляллаһ, иман нурын яктыртыр. Миграж кичәсендә тәкъдим ителгән китап әт-тәрбия хезмәте аерым игътибарга лаек. Мәгълүм булганча, ул татар мәгърифәтчесе, тел галиме, язучы, тарихчы, этнограф Каюм Насрый китабы. Аны яңа басма буларак иман, мәдәният, мәгърифәт үзәгендә Әхмәт хәзрәт Сабиров әзерләгән. Китап тәрбия ул революция хәтлек бик күп тапкыр басылган, кулдан кулга җиргән, укылган һәм ул китап миңа калса балаларга да, олыларга да бик мөһим, бик кирәкле китап. Шуңа да бүгенге көндә күбебез гарәп хәрефен белми, күбебез татар телендә белми. Әмма шулай да гарәп хәрефендә milli uzağında bilesi, üstüresi kile. Şuna mene bu kitap, aldığı kitaplar çıkargan şekillik. Mında biz şimdi Tatar tilinde de, Rus tilinde de, gam, garip imlesinde yazılgan, birleştirip çıkargan idik. Әлеге китап Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан игълан ителгән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы уңаеннан басылып чыкты. Миграж кичәсендә катнашучылар өчен генә түгел, ул барыбыз өчен зур бүләк. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.